Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлнара Ахмадиева. Бүгенге программада. Балаларның иминлеге ылыларның төп бурычы. Бу хакта яшь әтияниләргә искә төшерергә булдылар. Җиңүдән җиңүгә. Әлбәттә, 6 июньдә Добробрат төркеме шундый исем астында музыкаль спектакль белән чыгыш ясаячак. Су коюну сезоны башланды, ләкин сулыкларда әлегә коенырга ярамый. Бу хакта матбугат конференциясендә Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары сөйләде. Балаларның иминлеге ылыларның төп бурычы. Бу хакта яшь әтияниләргә искә төшерергә булдылар. Бала тудыру йортында традицион рәвештә балалар автокәнәфие тапшыру узды. Дәүләт автоинспекциясе, юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе һәм Хатын-кызлар советы белән берлектә яшь әтияниләрне котладылар. Без сезгә автокәнәфи бүләк итәргә телибез. Сезнең йортыгызда беренче көннәрдән үк бала куркынычсызлыкта булсын өчен. Аны дөрес йөртегез, балаларыгызның тормышы һәм сәламәтлеге өчен җаваплы булыгыз. Сезне котлыйбыз. Яшь әти белән әни бала тудыру йортыннан үзләренең беренче улларын Глебны алып кайталар. Медведевлар гаиләсен зур вакыйга белән котладылар һәм балалар автокәнәфие тапшырдылар. Очень рад, что родился такой замечательный. Шундый искиткеч малай тууына бик шатмын, хатыныма бүләк өчен рәхмәт. Бала өчен иң мөһиме куркынычсызлык. Бу традициягә инде 10 ел. Мондый бүләк белән Хатын-кызлар советы, Дәүләт автоинспекциясе һәм юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе баланың куркынычсызлыгы турында, аның тормышының беренче көннәреннән үк уйларга кирәклеген искә төшерергә тели. Сабыйлар өчен 0+ булган тотып тору җайланмаларының махсус төркеме булдырылган. Мондый автокәнәфиләр хәрәкәт барышына арка белән куела, кисен туктаганда бала башы белән бәрелмәсен өчен. Цель этого мероприятия, конечно же, обратить внимание всей общественности, что... Әлеге чараның максаты бөтен җәмәгатьчелек игътибарын баланың үз гомеренең беренче көннәреннән үк куркынычсызлыкта булырга, балаларны тотып торучы җайланмада йөртелергә тиешлегенә юнәлтү. Һәм ата-аналарга мөрәҗәгать итик. Алар балигъ булмаганнарны автомобильдә йөртү кагыйдәләрен һәрвакыт үтәсеннәр. Мөхәммәтҗановлар гаиләсе дә бала тудыру йортыннан беренче бала белән чыга. Кулларында кызлары Раяна. Үзенең беренче сәфәренә ул яңа автокәнәфидә китәчәк. И разрешите от Женсовета города Альметьевска. Рөхсәт итегез, Әлмәт шәһәренең Хатын-кызлар советы исеменнән сезгә менә бу автокәнәфине бүләк итәргә. Балагыз һәрвакыт куркынычсызлыкта булсын өчен. Әти-әниләрдән монда икенче балалары артыннан кайтачаклары турында вәгъдә алдылар. Благодарю всем за такую акцию, за то, что... Мондый акция өчен барысына да рәхмәтлемен. Шәһәребез җитәкчелеге мондый мөмкинлекләр биргәне өчен, автокәнәфи өчен рәхмәт. Без беренче тапкыр бик бәхетле әти-әни булдык. Хатын-кызлар советына, шәһәр администрациясына мондый ярдәмнәре өчен рәхмәт. Без бик шат. Әмәнә Минихановлар гаиләсе башлыгы хәзер махсус хәрби операциясе зонасында хезмәт итә. Шуңа күрә аның урынына бабалары килгән. Бу юлы аңа автокәнәфи белән 3 бала өенә кайтып китте. Һәр гаиләгә балаларны йөртү кагыйдәләре, язылган белешмәлелекләр тапшырдылар. Белгечләр тәкъдим иткәнчә балаларны кулда йөртергә ярамый. Чөнки бәрелешкәндә хәтта кечкенә тизлектә дә сабыйның авырлыгы арта һәм аны тотып калу мөмкин түгел диярлек. Госавтоинспекция. Татарстан Республикасы буенча Эчке эшләр министрлыгының Дәүләт автоинспекциясе ата-аналарны юл хәрәкәте кагыйдәләрен тайпылышсыз үтәргә, аларның балалары куркынычсызлык кайышы белән эләктерелгән булуларын һәм тотып торучы җайланмаларда булуларын күзәтергә чакыра. Әлбәттә, 6 июньдә Добробрат төркеме җиңүдән җиңүгә дигән музыкаль спектакль белән чыгыш ясаячак. Добробрат махсус хәрби операциядә катнашучылардан торган Россиядән беренче профессиональ музыкаль төркем. Коллектив Ватанны саклаучылар фондының Татарстан бүлеге ярдәмендә оештырылды. Проект 1941-1945 еллардагы Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгына һәм Ватанны саклаучылар елына багышланган. 4 июньнән 25 июньгә кадәр төркем Татарстанның зур шәһәрләре буйлап гастрольләргә чыга. Концертларга керү ирекле.
Су кыйыну сезоны башланды, ләкин сулыкларда әлегә кыйынырга ярамый. Әлмәттә генә түгел, бөтен республикада сулыклар эксплуатацияләүгә рөхсәт алмаган. Бу хакта матбугат конференциясендә Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары сөйләде. Мы еженедельно исследуем воду. Без атна сайын ачык сулыкларның суын тикшерәбез. Бу микробиологик күрсәткечләр дә холера вибрионы артыннан мониторингта. Бүгенге көндә бер генә кыйыну урыны да санитар-эпидемиологик нәтиҗә алмаган. Әгәр сулык янында кыйыну тыелган билгесе яки аншлаг булса, андый сулыктан файдаланырга ярамый. Роспотребнадзор мондый урыннарда кыйыну ишәк инфекцияларына, энтеровирусларга, гельминтозга һәм тире авыруларына китерергә мөмкин дип кисәтә. Әмма әлмәтлеләр белгечләрнең нәтиҗәсен дә көтмичә су кыйыну сезонын башладылар. Пляжларда тыю аншлаглары урнаштырылган, су температурасы элеккечә түбән булып кала, ә постларга коткаручылар чыкмаган. Санап үтелгәннәрнең берсе дә кешеләрне туктатмый. Татарстанда реконструкция өчен җәмәгать урыннарын сайлау өчен тавыш бирү дәвам итә. Әлмәт халкы да үз тавышын бирә ала. Исемлеккә шәһәр һәм районның 7 объекты кергән. Тавыш бирүдә 14 яшьтән өлкәнрәк булган барлык татарстанлылар да катнаша ала. Яраткан җәмәгать урыны өчен үз тавышыгызны Татарстан Республикасы дәүләт хезмәтләре портларында яисә Татарстан Республикасы хезмәтләре мобиль кушымтасында бирә аласыз. Ул 12 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Ул Россия армиясының кораллы көчләре сафларына эләгү өчен бик озын юл үткән. Ватанны сакларга китәргә ул махсус хәрби операция башыннан ук теләгән, ләкин шартлар мөмкинлек бирмәгән. Бүген ул беренче ялына кайта һәм үзенең тарихы белән ЮВТ-24 хәбәрчесе белән уртаклашты. Ким позывнойлы мобилизацияләнгән сугышчы агымдагы ел башында контракт төзеде. Туган иленә хезмәт итү теләге, туган илен, халкын, гаиләсен яклау балачактан. Чувства мной движут. Чисто патриотические. Мине патриотик хисләр йөртә, ягъни ватан өчен дошманнарыбызны фаш итү, балаларыбыз тыныч күк йөзен күреп үссеннәр өчен. Ачыктан ачык әйтсәк, мин анда балалар хакына бардым. Гаиләсенә китүе турында ул тиз генә әйтми. Контракт төзегәннән соң төньякка эшләргә баруын хәбәр итә. Һәм инде алгы сызыкка киткәч шалтыратып дөресен сөйли. Война, в принципе, само по себе слово страшное. Не скажу, что совпало, но я был готов. Сугыш куркыныч сүз. Тик мин анда нәрсә белән очрашырга туры киләчәгенә әзер идем. Принципта үзем өчен бернинди яңалык та ачмадым. Кыскасы, юкка гына бармадым. Ким штурм бригадасына эләкте. Соңыннан зенитчикларга шунда аның таланты ачылды. Бүген ул пилотсыз очкычлар операторы һәм бу гади эш түгел. Дронов, допустим, Минобороны нам... Дроннарны безгә оборона министрлыгы бирә. Дронны җибәрү кыен түгел, аны А ноктасыннан Б ноктасына җиткерү кыен. Чөнки ераклык зур, 15-20 километр. Сугышчылар барлык авырлыкларны бергә хәл итәләр. Тату коллективның иртәдән кичкә кадәр эше җитәрлек, әмма төрле хәлләр була. Самое страшное, что можно испытать на войне, это, конечно же, потеря друга. Сугышта иң куркыныч нәрсә әлбәттә дустыңны югалту. Анда инде мин ияләшкән кешеләр күп. Моңа бер кайчанда күнегеп булмый. Менә иң куркынычы шул. Хәрби хезмәткәрне аның гаиләсе хуплый, җиңүенә ышаналар һәм көтәләр. Со своей женой, в принципе, мы... Хатыным белән өйләнешкәнебезгә 20 ел. Без аның белән мәктәптән үк сыйныфташлар, 2 балабыз бар. Алар үз әтиләре белән горурланалар. Хәзми хезмәткәр яхшы хезмәте өчен бүләкләргә тәкъдим ителгән. В марте месяце вот меня представили, получается, мы поразили командный пункт. Март ayında миңа 2нче дәрәҗәдәге батырлык өчен медаль бирделәр. 9 майга миңа шулай ук Суворов ордены дәүләт бүләге тәкъдим ителде. Ләкин алар әле миңа килеп җитмәделәр. Көтәбез. Махсус хәрби операциягә кадәр Ким шәһәрне төзекләндерү белән шөгыльләнгән, асфальт, бетон, тротуар плиткасы салган. Ә менә өйгә кайтуга әле планнар төземи. После окончания СВО, честно, даже не задумывался еще, чем заниматься дальше, но еще много мест, где... Махсус хәрби операция тамамланганнан соң алга таба нәрсә белән шөгыльләнергә дип уйлап та карамадым, ләкин барыр урыннар күп. Шул ук Сирия, Үзәк Африка Республикасы. Безнең хезмәтләр кирәк булган урыннар күп дип уйлыйм.
Хотелось бы выразить слова благодарности всем волонтерам. Барлык волонтерларга, әби-бабайларга, мәктәп укучыларына, сүз белән генә ярдәм итүчеләргә нинди ярдәм булса да безнең өчен мөһим. Барысына да рәхмәт әйтәсе килә. То есть меня тоже бабушка всю жизнь вязала. Я знаю, что такое пряжа, сколько... Минем әби гомер буе бәйләде, ягъни мин җепнең күпме торганын һәм моңа күпме вакыт киткәнен беләм. Бездә егетләр аңлый. Менә шундый мәхәббәт белән эшләнгән әйберләрне, Маша әбинең йон оек башларын алар юалар һәм гел киеп йөриләр. Гуманитар ярдәм даими рәвештә килә, хәзер җиңүне якынайту өстенлектә. В первую очередь, это техника, конечно же. Беренче чиратта техника, әлбәттә хәрәкәт өчен мотоцикллар, шулай ук дроннар, мобиль линейкасы, мисал өчен без разведка өчен шулай ук йөкләр, элемтә системасы, рация китерү өчен башка бүлекчә белән кулланабыз. Тагы да күбрәк яңалыклар белән, тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Шуның белән безнең бүгенге яңалыклар тамам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.